Мән канә ашрак фи гамәл ин гамиләху лиллаһи аһдан, ятлуб ثавабаху мин инде. Фә инна Аллаһа ағна шурака» «И ан ширк Уз гамәлендә Аллаһка теңдәш китергән кеше барсын да, уз әҗрин шушы теңдәш китергән китергән кешесеннән сорасын. Аллах Аллаһ теңдәшләрдән байы. Ким бу дөньяда Аллаһка тиңдәш китерә. yani Allah белән бер рәттән башка нәрсәләргә гыйбадат кыла. Кыямәт көнендә Аллаһ бар кешене тирәткәндән соң шул кешегә әйтерләр. Бар диерләр. Бар диерләр кимгә тиңдәш китердең? Әҗриңне шул кешедән сорау дип әйтерләр. Аллаһны кимгә тиңдәш китердең? Шул тиңдәш китергән кешенән бар да сорау дип әйтерләр әҗир Бөр к kişi 2-нче кişгә бернәсе бире алачакмы? Юк, бире алмаша. Бор к шидының қабрдан чыгарылашоқ, көп ялангаш. Бир киемсез әти к kişi өзинең балаларыndan قошашоқ. Әни к kişi өзинең балаларыndan قошашоқ. Балалар әтиләренен, әниләренен, обай, бер туан обай, бер туган инесеннән сиңленнән бор к шида бер-берсеннән Мин үзем, мин үзем дип басып тора чыккан. Хатта килә кырсаклы булып үлгән хатын кыз кабердан тургызылганнан соң кыямат көндә аның кырсагындагы баласы җиргә төшәчәк. Хәм ул шул баласын атлап китеп барачак. Аңа ихтибар да итмичә. Шуңа күрә кыямат көндә бер кешедәген икенче кешегә булыш алмаячак. Туганы булсынмы, баласы булсынмы, әнисе булсынмы? Хәтта Хатта әти кеше үзен утҡа ыргытласын билгәчтен, әгәр дә аңа мөмкинчилек булсалар, үзенин бауларын, хатыннарын, әти янисен утҡа ыргытып ҡутырға, осылай эшләйшак. Хатта ул үзенин ғойласын утка ыргытырға әзер булашак, шу уттан ҡтылыу өчен. Хам бу қиямат көне би ҡурҡынышҡын. Әгәр ғибәдат ҡылдың икән иманнарға, Мына қиямат күнде әжір сауабыңды, әжір сауабыңды шул имамдардан сұрасаң. Ғибадат қылдың екен қабір қабірлерге. Қиямат күнде шу шул яткан жатқан кісілерден сұрайсың. Көзлерден, балан ағаштарынан, тағалардан, хам башкалардан, башкалардан, бақалардан мына қиямат күнде шундан сұрайсың. Аңғадыңыз ба? Хам бұл сұраған әйберлер бір нәрсе бұдан жауап бере ма?